Эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Фәнис Камал, исәнмесез. Татарстанның 100 еллыгы уңайыннан тарихның мөһим вакыйгаларын барлауны дәвам итәбез. 1992 елның 7 февралендә Югары Совет Татарстанның яңа гербын раслый. Бу Акбарс, әлеге иҗат эше филология фәннәре докторы Назим Ханзафаров һәм рәссам Риф Фәхретдинов проекты була. Бу көннән субъектның рәсми атамасы да үзгәрә. Ул Татарстан Республикасы дип йөртелә башлый. 1998 елның шушы көннәрендә Казанга Россиянең сәламәтлек саклау министры Татьяна Дмитриева килә. Минтимир Шаймиев белән алар шәһәрдә төзелүче төбәкара клиник диагностика үзәге буенча фикер алыша, аның базасында киләчәктә югары медицина технологияләре үзәген булдыру мәсьәләсе карала. МКДЦ бүген дә иң заманча клиника буларак эшли. Без көн вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз, бүген безнең программабызда. Президент кулыннан бүләк алдылар. Эшләгән эшне күрсәләр, кайчанда булса, соң булсын, иртә булсын, күрсәләр, кешегә рәхмәт кылсыннар. Кем һәм нинди хезмәтләре өчен дәүләт бүләкләренә лаек булды? Кремльдән Гөлнас Сайфетдинова. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттырырга, хезмәткәрләр санын киметмәскә. Коллектив белән булыштырабыз. Депутатлар Яшел Үзән районындагы Горький исемендәге заводка нинди бәя бирде? Эшчәнлекне Руслан Хусайновта күреп кайтты. Владимир Путинның туры линиясы аша килгән мөрәҗәгатьләр игътибарсыз калмый. Она позволяет нам получить обратную связь от населения. Сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре сорауларга җавап бирергә әзерме? Бу хакта Алия Хайретдинова. Игътибарлы булыгыз, карантин. Балалар авырмас өчен без витаминнар һатабыз. ОРВИ таралуга бәйле рәвештә Татарстанда вәзгыять ничек? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Кызганыч чыгарылышыбызны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Бүген Лоиш районында вертолет фаҗигага юлыкты. Анда Дәүләт Думасы депутаты Айрат Хайруллин үлә, тагын 2 кеше җәрәхәтләнә. Бу ВЭЛ маркалы очкыч була. Ул Алексеевский районыннан Боровое Матюшинага очкан. Әмма Лоиш районы өстендә радардан югала. Бортта 3 пассажир була, 2 кеше исән калган, әмма алар авыр хәлдә. Аларның берсе республика клиник хастаханәсенә озатылган, икенчесе Лоиш районының үзәк хастаханәсендә. Лоиш районы хастаханәсендәге кешенең хәле уңайлануга уканы РКБга күчерәчәкләр. Авыр җәрәхәтләрдән тышаның ишүе дә билгеле. Бу кадрларны без Лоиш районыннан алабыз. Хәзерге вакытта зыян күрүчеләргә мөмкин кадәр ярдәм күрсәтелә. Бу хәлне Татарстан сәламәтлек саклау министры Марат Садыков үз контролына алган. Фаҗига турында президент Рөстәм Миңнехановка да хәбәр ителгән инде. Фаҗиганың берничә сәбәбе дә карала. Шуларның берсе һава шартларының начар булуы. РКБга китерелгән пациентның хәле турында әле генә табиблар җиткерде. Сейчас состояние тяжелое, но пациент стабильный. В настоящее время работает бригада врачей по постановке диагноза, проводят все необходимые мероприятия. Угрозы жизни данного пациента нет. Әлегә башка темалар белән дәвам итәбез. Без бүген Кремльдә дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Күркәм гадәт буенча Россия фәне көне алдыннан галимнәрнең фән һәм техника өлкәсендәге казанышын билгеләп үтәләр. Дәүләт бүләкләрен президент Рөстәм Миңнеханов кулыннан алдылар. Кремльдә бүген гомерен фәнгә багышлаган мәртәбәле кунаклар 19 галимгә дәүләт бүләкләре котлау сүзләрен президент җиткерә. Сезне чын күңелдән Россия фән көне белән котлыйм. Исәнлек, саулык барыгызга да, уңышлар булсын барыбызның да. Беренче бүләк МКДЦ табибларына, алар кан тамырлары авыруларын ачыклау һәм дәвалауда иң заманча алымнарны кулланышка кертә. Это вдохновит нас на продолжение дальнейшей научной деятельности, направленной в области медицины, направленной во благо здоровья человека. Бик зур рәхмәт сезгә. Дәүләт бүләгенә лаек тагын бер зур коллектив нефть эшләнмәләрен табарга инновацияле аппаратлар ясый. Икътисадка алар йөзләгән миллион сум файда китерә. Татарстан белән Башкортстан галимнәренең уртак эше. Такое признание. Эшебезне шулай танулары безгә хәзер бу алымнарны Россиядә куллану мөмкинлеге бирәчәк. Валерий Писушин Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены медале иясе. КАИның компьютер системалары кафедрасы профессоры. Ул гомер буе студентлар арасында аларны белемле итә, бүген үзен бүләкле иттеләр. Казанского физико-технического института имени Завойского. Фәннең күбрәк ир-ат эше икәнне күренә, шулай да араларында 2 бертек хатын-кыз да бар.
китапханәдә, архивта утырып эшләүче галимгә бу безнең хезмәтебезне Татарстан Республикасының зур бәя бирүе кебек тоела. ТАССРның 100 елы уңайыннан медаль танылган галим Кев Салиховка тапшырылды. Мин 20 кеше шушы медальне алган. Менә бүгенге көнгә. Горурланасызмы? Горурланам. Ну, мин Татарстан белән горурланам. Борынгы ядкәрләрне өйрәнеп 60-тан артык том китап чыгарган Фәрит Яхин Татарстанның ат казанган фәнишлеклесе булды. Эшләгән эшне күрсәләр, кайчан да булса, соң булсын, иртә булсын, күрсәләр, кешедә рәхмәт хисе уяна. 10 кешегә дәүләт премиясе, 9-на дәүләт бүләге. Гомер буе эзләнүдә фән белән янәшә атлаучы галимнәр хезмәт яшендәме, ялдамы бу эшен ташларга җыенмый. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Алар укуда да алдынгы фәнгә дә җитешәләре. Бүген Казанда шундый студентларга дәүләт стипендияләре тапшырдылар. 90 шәкерт вузларда белем ала, хәрби училище һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы юнәлешендә укый. Хөрмәтләү сүзләрен Казан федераль университетының император залында җиткерделәр. Акчалата бүләк олимпиада җиңүчеләре, конференцияләрдә актив чыгыш ясаучыларга тапшырыла. Премия 16-дан 33 мең сумга кадәр. Һәм инде менә президент исеменнән бүген аларга киләчәктә дә уңышлар теләп, biz инде аларны үзебезнең хуҗалыкта күрербез дип ышанам. Император залында булырга бик шатмын. Бу елда мин Ворскевста катнаштым, технический эксперт булып, бик күп конкурста катнаштым, әлбәттә. Республиканың киләчәге турында карарлар галимнәрнең киңәшләрен исәптә тотып кабул ителергә тиеш. Бу фән көненә багышланган тәбрикләү тантанасында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның әйткән фикере. Татарстан галимнәре фән үсешенә нинди өлеш керткәнен Айзат Шаймарданов белде. Моя деятельность, она многогранная. Ольга Ульемнова фән мәгариф турында сәгатьләр буе сөйли ала. Иҗади эш юнәлешендә дә эш алып барырга өлгерә. Соңгысы халыкара һәм Россия графикасы сәнгатен өйрәнүгә багышланган. Мы ведем и республиканский проект. Без республика һәм халыкара проектларында катнашырга тырышабыз. Мин үзем фән өлкәсендә инде 10 елдан артык эшлим. Яңалыкка омтылабыз. Музейлар белән дә бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бүген Ольга Ульемнова һәм республиканың дистәләгән иң яхшы белгеченә орден, рәхмәт хатлары, премияләр бирелде. Мәртәбәле бүләкләрне Фәрит Мөхәммәтшин тапшырды. Дәүләт Советы рәисе билгеләп үткәнчә, безнең галимнәр икътисад үсешенә аеруча саллы өлеш кертә. Тик тәҗрибәле галимнәр янәшәсендә яшьләр дә булырга тиеш. Шул вакытта гына фән дип аталган ил күләм проектны тормышка ашырып була. Вот этот синтез поколения ученых сегодняшних, поколения молодых, энергичных, можно было бы получить новые разрешения многих проблем, которые стоят перед органами государственной власти субъектов Российской Федерации, я бы сказал, из страны в целом. Россия фәне көне 1999 елдан башлап билгеләп үтелә. Киләсе елда Татарстан фәннәр академиясе үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтәчәк. Төп нәтиҗәләр дә шул вакытта булачак. Айзат Шаймарданов, Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Яшел үзәннең суднлар төзү заводы республикада беренчеләрдән булып хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру һәм эш белән тәэмин итүгә ярдәм илкүләм проектына кушылган иде. Бу адым оешмадагы хезмәт җитештерүчәнлегенә ничек тәэсир итә? Бүген Дәүләт Советы депутатлары белән Татарстан Яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте вәкилләре монда күчмә утырышта уздырды. Аларның нинди бәя бирүен Руслан Хөснетдинов белде. Яшел үзәндә урнашкан Горький исемендәге заводка 1895 елда нигез салына. Ул Россия шәһәрләре арасында иң зурысы һәм инде бире дә 1500 карапны эшләп чыгарырга да өлгерәләр. Газинур Галиуллин заводта 11 ел карапларга турбалар ясау белән мәшгуль. Үсеш мөмкинлеге елдан-ел арта ди. Иске оборудованиелар булганда авыррак иде. Хәзер яңа станоклар кайтты, алар белән чистарак киемнәр дә производительство тоже зоррак булды. Хезмәт җитештерүчәнлеген монда ничек арттыралар? Бүген заводта ил күләм проектның үтәлеше белән Татарстан Дәүләт Советы депутатлары танышты. Яңа роботлаштырылган җиһазлар эшне җиңеләйтә. Нәтиҗәсе күз алдында. Бүген әйтеп үтелде бит инде 4800 кеше эшли дип. Бу шуннан да бик зур үнчет күрсәткеч. Әле әйтсәскә кирәк шунсын да 6 тапкыр арткан монда менә эш күләме тулайым. Бу нәрсәне аңлата? Бу шуннан да монда иң яңа технология кулланыла дип. Уникаль предприятиеләрне дәүләт тарафыннан да ярдәмне арттырырга кирәк. Чөнки алар күрергә тиеш, якын 10 елда, 15 елда алар нинди эш эшлиләр. Это не просто громкие слова, это сегодня.
Бу кычкырып әйтелгән сүзләр генә түгел, бу безнең төгәл алып бара торган программа. Ул планлы рәвештә тормышка ашырыла. Төп бурыч яңа станокларны кую гына түгел, хезмәткәрләрне аларда эшләргә өйрәтү. Шул максаттан суднолар төзү заводында укыту үзәге ачыла. Анда узган ел 4000 кеше белемен арттыра. Сәнәгать оешмаларын яңарту өчен ил күләм проект нигезендә дәүләт ярдәме каралган. Яшел Үзәннән Руслан Хусудинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгәдән Чаллы халкын транспорт өлкәсендә яңалык көтә. Моңарчы маршруттагы нифазлар бүтән булмаячак. Лизинг алынган 190 зур автобусны шәһәр кире КАМАЗга кайтара. Алар урынына юлга микроавтобуслар чыга. Бу хакта бүген Чаллы җитәкчелеге хәбәр итте. Автобусларның саны һәм маршруты турындагы мәгълүматны шәһәр сайтында табып булачак. Илья Зуев әйтүенчә, микроавтобуслар вакытлы шәкертлегән чара. Никаких проблем. Транспортта йөрү буенча шәһәрдә бернинди дә кыенлык килеп чыкмаячак. Бездә кирәк кадәр автобуслар, аларны йөртүчеләр бар. Һәммәсе әзерлекле. Без күп кеше сыйдырышлы автобуслардан баш тартырга җыенмыйбыз. Бу мәсьәләне хәл иткән арада кечкенәләрендә йөреп торырга туры киләчәк. Татарстанда шүп чыгарган өчен күбрәк түли башлыйбыз. Яңа елда бәя 20%-ка арткан. Үз йортлары белән яшәүчеләр гыйнвардан 78 сум урынына 93, фатир хуҗалары 71 урынына 86 сум түләргә тиеш була. Моның өстәмә бәягә салым кертү белән аңлаталар. Тарифны хәзер 1 кубометр шүпнең кыйммәтеннән чыгып исәпләгәннәр. Акчаны исә туры урыны буенча теркәлгән һәркемнән җыячаклар. Июльдән хаклар тагын 4%-ка артырга мөмкин. Татарстан халкы сәламәтлеген ныграк кайгырта башлады. Төшкергән сайын ашыгыч ярдәм чакырталар. 03 телефоны буенча килгән мөрәҗәгатьләрнең рекорд күрсәткечтә булуы шуның белән аңлашылса да гына инде. Бу хакта медицина белгечләре үзләре әйтә, бүген Казанда эпидемия күрсәткечләре нормадан 35%-ка арткан. Авыручылар күп булу сәбәпле мәктәп һәм балалар бакчалары карантинга ябыла. Как вы видите, класс пустой. Чөнки 102-нче гимназиядәге 2-нче сыйныф карантинда. Укучыларның күбесе килмәү сәбәпле шундый карарга киләләр. Из 32 человек 32 укучының 25-нең әти-әнисе балалары мәктәпкә килә алмаячагы хакында хәбәр итте. Шуңа бу сыйныфта бер атна карантин игълан иттек. Бу инде Чаллыдагы 5-нче номерлы мәктәп. Монда да шуңа охшаш хәл. Были проинформированы родители. Әти-әниләргә балаларны авыру йоктырмасын өчен нинди чаралар күрергә икәнлеген аңлатабыз. Мәктәптә өстәмә чараларда каралган. Бу бүлмәләрне җилләтү, грипп турында роликлар әйләндерү, әти-әниләр дә үз көченнән килгәнне эшли. Балалар авырмас өчен без витаминнар ашатабыз, андары компотлар. Спорт, да. На лыжах, лыжи, коньки, да. Постоянно. Детишки не болеют? Нет, все нормально у нас. А какие меры профилактики используются, раз еще они? Вера. Бүген Татарстанда 4 мәктәп тулысынча, башка мәктәпләрдә 200-дән артык сыйныф карантинга ябылган. Бу эпидемия бусагасының күтәрелүе белән бәйле. Ситуация контролируемая. Хәлне даими күзәтәбез. Игә ашыгыч ярдәм аша педиатр чакырту очраклары артты. Рекорд күрсәткечләр күзәтелә. Казан югары уку йортларында белем алучы 10-тән артык студент та бүген карантинда, нигездә бу каникул вакытында туган якларына кайтып килгән. Кытай студентлары хәзерге вакытта алар ялкын балалар лагерендә һәм биредә 14 көн яшәячәкләр. Аларның барысы да сау сәламәт, алар бары тик обсервациядә диләр белгечләр. Монда студентлар тәүлек әйләнәсе табиблар күзәтү астында. Табиблар бүлмәсеннән еракта түгел менә шушындый изолятор урнашкан, әйдәгез аның эченә кереп карыйк. Күргәнегезчә, биредә 2 ятак, әмма ул бер генә кешегә исәпләнгән. Медиклар һәм бирегә әле беркемне дә кертмәгәннәр. Сегодня каникулы. Бүген Кытайда булучылар өчен каникуллар 1 мартка кадәр озайтылды. Казанга килергә өлгерүчеләрне медицина белгечләре күзәтә. Бу изоляция түгел. Казанда 35 булса, Татарстанда эпидемия бусагасы 8%-ка гына югары. Шулай да чикләү чаралары турында онытмаска киңәш итә белгечләр. Нигездә бу масса күләм чаралар уздыруны тыю, социаль һәм медицина оешмаларында маска киеп йөрү, хастаханәдә ятучы аурулар янына бармый тору. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ая Шәһәбетдинов үз хостелларына Кытай туристларын кертми, эшмәкәрнең булай эшләргә хукукы бармы һәм тагын кемнәр ишекләренә ябып куя? Бу хакта тулырак реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Кирәкле дарулар юк булса да кыйммәт дарулар белән тәэмин итү татарстанлыларны торган сайын нишра борчуга сала. Владимир Путинның туры линиясендә медицина өлкәсенә кагылган мөрәҗәгатьләрне һәр өченчесе шул турыда. Аларны Гомум Россия Халык фронты вәкилләре өйрәнеп, сәламәтлек саклау министрлыгына юллый. Нәтиҗәсе булды микән соң? Бу хакта тулырак Валия Хайретдинова. В месяц наша семья уходит порядка 80 тысяч
Инвалидлык буенча түләнә торган пенсиядә шул тирәде Анастасия Линцер 17 ел буе ул авыру улын карый. Малаенда ДЦП, авырлыгы бары 22 килограмм. Көн саен ашатырга махсус ризык кирәк, алар хөкүмәт тарафыннан расланган тормыш өчен кирәкле азык-төлек исемлегендә юк. Данное питание... Олам дисәң бик кыйммәт, бер савыты ким дигәндә 600-800 сум, ә аена андыйлар 10 лап кирәк. Владимир Путинга бу проблема белән туры элемтә аша чыктык. Мондый хәл хәзер Казан, Чаллы, Алабуга, Бөгелмәдә дә күзәтелә. 30лап гаиләгә кагыла ул. Дарулар белән дә шул ук хәл. Врач лечащий. Табиб тиешле даруларга рецепт бирә, әмма даруханәләрдә ул булмый. Проблемалар ничек хәл ителә? Бүген бу хакта Сәламәтлек саклау министрлыгында сүз тоттылар. Белгечләр даруларның кыйммәт булуы белән килешә. Шуларның берсе спинраза дигәне. Бер ампуласы 8 миллион сум тора. Саугым дисәң, 6 кирәк. Этой проблемой занимаются. Бу ил күләм проблема. Препарат югары технологияле медицина ярдәме күрсәтү программасы аксаларында исемлеккә кертелер дип өметләнәбез. Авылларда, районнарда табиблар җитми. Аларга эләгә алмагач, кешеләр аптырап халык контроленә яза. Принимаются конкретные меры для... Аларның эш сыйфатын яхшырту өчен төгәл чаралар күрегез. Хезмәт хакын өстәмә финанслау һәм башка социаль ташламалар кирәк. Гомум Россия халык фронтына ФАПларның ерак булуы һәм тиешле җиһазларның җитмәүе турында фельдшерлар үзләре үк яза. Нинди мәсьәләләр бар, шуларны итеп җыйнап без Москвага җибәрәбез. Мөрәҗәгатьләрне караганнан соң Гомум Россия халык фронты аларны тармак министрлыкларына юллый. Чираттагы очрашулар инде суд приставлары белән узачак. Алия Хайретдинова, Зарина Ахмәтова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Бирдә укырга, тамак ялгап алып ял итәргә, җыелышып фикер алышырга була. Монда безнең коворкинг зал, төрле очрашулар, әңгәмәләр һәм күргәзмәләр үтә. Казанда ачылган әлегә бердән-бер шундый китапхананы Люциана Тфулина күрде. Яхшылык эшләре суга сал. Халык белмәсә, балык белер. Тырышам, гел яхшылык эшләргә, начарлык кешегә зыян китермәскә тырышам. Татарстанлылар нинди игелекле гамәлләр башкара? Илдар Сафиуллин белеште. Бүйік җиңүнең 75 еллыгына һәр сугыш ветеранына 75 мең сум акча күчерәчәкләре. Бүген әлеге указга Россия президенты Владимир Путин кул куйды. Акчалата ярдәм апрель аеннан түләнә башларга тиеш, тыл хезмәтчәннәре 50 мең сум алачак. Әлеге указ Латвия, Литва, Эстониядә яшәүче Россия гражданнарына да кагыла. Башка елларда бәйрәм уңаеннан ветераннарга 10 мең сум күчерәләр иде. Рөстәм Миннеханов Россия президенты каршындагы стратегик үсеш һәм ил күләм проектлар советы президиумы составына керде. Бу хакта Владимир Путин указы дөнья күрде. Анда 38 әгъза. Алар арасында Россия премьер-министры Михаил Мишустин, Идел буе федераль округында вәкаләтле вәкил Игорь Комаров та бар. Совет ил күләм проектларын тормышка ашыруына яхшырту юлында эш итәчәк. Мәдәни мирас объектларын саклау мәсьәләсендә Татарстанның тәҗрибәсе бик зур. Казан Кремлендәге археология музеенда йөргәндә бүген Рөстәм Миннеханов шулай дип белдерде. Бу музейга 2005 елда нигез салынган, биредә Урта Идел һәм Урал алдының 400 меңнән артык археологик табылдыклары исәпләнә. Президентка музей эше турында җентекләп сөйләделәр. Археология материалларын эшкәртү, фондка биргәнче саклау үзенчәлекләре, хисап алып бару һәм реставрацияләү хакында аңлаттылар. Рөстәм Миннеханов Татарстандагы мәдәни мирасны саклауга Ментимир Шаимиевның зур өлеш кертүен искәртеп узды. Музейның реставрация лабораторияләрен яңартуда тиешле ярдәм күрсәтергә ышандырды. Благодаря вот этому фонду возрождения Ментимир Шарипович, конечно, очень много вложился. То есть темпы мы не должны терять. Это небольшие деньги, мы и на поддержку, и на оборудование выделим. Тасырның 100 еллыгы әлеме Нижневартовскийга килеп җитте. Аны шәһәргә милли мәдәни үзәктә тапшырдылар. Милли оешмалар флагка үз шәһәрләре гербын беркетә. Исегезгә төшерик, әлем ил буйлап бөтен Бурятиядән кузгалды. Казандагы юбилейга кайтканчы ул Россиянең һәр федераль округында булачак. 1000 еллык Казанның борынгы йөзен саклап калып, киләчәктә ничек заманча итеп төзергә, башкалага Россиянең төрле төбәкләреннән һәм чит илләрдән җыелган 120 архитектор үз фикерләре белән уртаклаша. Алар арасында Италиянең атаклы архитекторы да бар. Рим, Парижны таныткан кебек Казаннан ничек танытып буласың? Осталар тәкъдимен Фәрүзә Мәҗитова ишетте.
Культура города, конечно, рассматривается в более широком смысле, чем отдельно взятое здание. Ишек аллары, биналарның тышкы ягы, түбә тәрәзәләре. Бер урам төзелешендә чын иҗат җимеше булдырыр өчен буларның барысы да мөһим ди Италия архитекторы. Мы должны соединять традиции. Шәһәр яңарса да ул үзенең традицияләрен һәм үткәнен онытмаска тиеш. Тарихи биналар һәм заманча корылмалар арасында тигезлекне ничек сакларга, тәҗрибәсе белән Россия белгечләре һәм халыкара экспертлар уртаклаша. Казанга форумга аларны безнең архитекторлар чакырган. Кунаклар белән шәһәрнең үзенчәлеген саклау алымнарын эзлиләр. Попробую показать в Казани. Без Иркутскида тарихи үзәккә кергән бер кварталны борынгы үзенчәлекләр белән эшләдек. Яңа төзелгән корылмаларның киләчәктә тарих һәйкәлләре булуына шигем юк. Бу биналарда рестораннар, кунакханәләр, күңел ачу комплекслары урнашкан. Кабан күленнән алып Хади Такташ урамына кадәр 2 ел Казан архитекторлары шәһәрнең шушы өлешен яңарту проектын төзи. Бурычлары искене җимермичә, борынгылык үзенчәлекләрен саклап, яңаны салу. Форумга җыелган архитекторлардан тәҗрибә белән кызыксыналар. Советский период, когда мы строили. Совет заманында без гел бер төрле йортлар салдык, кунакханәләр, аэропортлар төзедек. Хәзер безгә үз үзенчәлегебезне саклау турында уйланырга вакыт җитте. У работы, развития. Казан үзәген үстерү берничә катлы эш ул, архитектурасын тулыландыруда, борынгы ландшафтта икътисади өлеше дә бар. Форум 2 көн дәвам итәчәк. Түгәрәк өстәл презентацияләрдән соң Казанны киләчәктә ничек итеп үстерү турында экспертлардан фикерләр көтәләр. Фируза Мәҗитова, Вероника Гайнетдинова, Адельмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. ТАССРның 100 еллыгына багышланган игелекле гамәлләр эстафетасы зурая бара. Республика халкы «Сможем вместе» хэштегы белән социаль челтәрдә үзләренең әйләнә-тирәгә битараф булмаган гамәлләр турында бәян итә. Ятимнәргә уенчыклар бүләк итү, хәйрия табыннары әзерләү, кирәкмәгән киемнәрне фондка тапшыру. Кыскасы, күршеңә сәлам бирүдән алып, алданган кешегә ярдәм кулы сузуга кадәр. Игелекле гамәле турында теләсә кем сөйли ала, иң гадәти булмаганнары махсус китапка да кертеләчәк. Татарстанлылар бу атнада нинди яхшы эшләр башкарганын үзләреннән сорадык. Алма сатучая биден, алманы алам, һәм сдачаны алмым. С внуками нянчусь, с маленькими, с большими. Помог бабушке сесть место в автобусе. Күптән түгел яхшылык эшләдем. Әбине юлның икенче ягына чыгардым. Без технологиядә сыршык еллары ясадык. Вот сейчас в автобусе бабушка упала, и я ее поднял. Автобус едет, резко тормозит. Тырышам, гел яхшылык эшләргә, начарлык кешегә зыян тидермәскә тырышам. Китапка игътибарны ничек арттырырга, укучыны урамнан кызыктыра торган китапхана ачып әлбәттә. Казанда әнә шундый ысулны кулланырга булалар. Шәһәрнең тарихи үзәгендә 5 балта бистәсендә заманча китапхана ачыла. Аның мөмкинлекләрен Люциан Фулин күреп кайтты. Клара Цеткин урамындагы әлеге йорттан нәрсә урнашкан дип озак баш ватасы юк. Зур тәрәзәләр ошондагы байлык ерактан ук күренә. Китапхананың заманча булуы беренче мизгелдән үк сизелә. Күреп торасыз, мин тәрәстемендә утырам. Монда укырышында барлык шартлар тудырылган. Китапханада теркәлмәгән очракта да мондагы басмалардан файдаланырга мөмкин. Мәсәлән, алмашып, илдән алып килгән китапны калдырасың да кешенекен алып китәсең. Инде даими укучы буласың килсә, әлбәттә инде электрон билет булу мәҗбүри. Китапханәчедә моның өчен махсус шундый яшел төстәге карта аласың. Моның өчен бары тик паспорт кына кирәк. Һәм фойеда урнаштырылган шундый аппарат аша үзеңә кирәкле басманы табасың. Иң кызыгы, һәрбер китапка махсус чип урнаштырылган. Шуңа күрә онытылып, алып чыгып китәм димә. После капитального ремонта наш фонд очень сильно обновился. Төзекләндерүдән соң китаплар фонды яңартылды һәм баетылды. Төрле тематикага караган басмалар табарга мөмкин. Суднолар төзелешенә караган махсус әдәбият аерым горурлык. Һәм әлеге басмалардан файдаланыр өчен китапханада берничә уку залы бар, балалар һәм олар өчен аерым. Без хәзерге вакытта зурысында басып торабыз. Пыяла белән бүленгән кече зал һәм компьютер белән эшләр өчен аерым бүлмә. Монда инде интернеттан бушлай файдалану мөмкинлеге бар. Әлеге залларга ләгер өчен шундый коридор аша үтәргә туры килә. Ул карап корпусы сыман тимер калайдан ясалган. Диңгез тематикасы монда адым сайын сизелә. Әлеге китапхана уку урынына түгел, очрашып фикер алышу мәйданы да. Монда безнең коворкинг зал, төрле очрашулар, әңгәмәләр һәм күргәзмәләр үтә. Шуларның берсе литературный стендап. Яшьләр бик яратып, теләп йөриләр. Китапхана ачылганга 2 айда юк, әмма инде даими укучылары бар. Алмашка китап дигән киштәләр өчен бер кушак әдәбият күтәреп киләләр. Я практически все библиотеки в Казани объездил. Бу китапхананы инде яратып та өлгердек, рәхәтләнеп киләбез, укыйбыз. Менә Алмашка бер 10 лап китап алып кайтмакчы булам. И про динозавров почитаем. Пойдем, дорогой.
Балалар өчен уку залгына түгел, скалодром кебек уен мәйданчыгында ачмакчы булалар. Әгәр кызыксыну була икән, әлеге үзәк тәҗрибәсен башка китапханәләрдә дә куллану нияте бар. Лейтенант Фулен Эльшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Біз ise күннің темасын айланып қойтабыз. Бүгін Лоиш районында был маркалы вертолет фожиғаға юлықты. Онда Дәулет Думасы депутаты Красный Восток агро ұйышмасына негіз салған Айрат Хайруллин үлі. Үшкіш Алексейский районынан Боровой Матюшинаға юл тұтқан, әмі Лоиш районы үстінде ул радардан юғала. Бортта 3 кіші болуы белгілі, пилот білен пассажир исән қола, оларның бірісі іркабыға, екіншісі Лоиш районының үзәк хастаханасына зотылған. Хәлі оңайлануға оқаны іркабыға көшерге тиешлері. Бұл кадрларына біз қазір Лоиш районынан алабыз. Фожиға турында президент Рүстәм Миннехановқа хабар ителгән. Районда эшләүче хәбәрчебез әйтүенчә, вертолет елга өстенә төшкән, анда коткаручыларның махсус техникасына утырып кына бар була, әлегә урында тикшерүчеләр генә эшли. Фожиганың берничә сәбәбе дә карала, шуларның берсе һава шартларының начар булуы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Исән-амин булыгыз. 28 февраль Озанның Ленин исемендәге Мәдәният сарайында Болгар радиосы концерты. Сез яраткан җырлар татар эстрадасының популяр артистлары бер сәхнәдә. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов 13 февраль Татнефть аренада. 20 февраль Уфа аренада. 22 февраль Мәскәүдә Космос концертлар залында бер көндә 2 концерт. Биек җырчының 85 еллыгына багышлана. 15 февраль Филармония Илһам Шакировның гастрольләре эзеннән Союздаш республикалар һәм татар эстрадасы җырчылары катнашында мега-концерт. Без илһамлы халык. В автоцентре Марка финальная распродажа автомобилей Nissan. Выгода до 350 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. Алан Клиник. Лечение геморроя и трещин без операции. Стань первым обладателем обновленного Datsun. Только в феврале по старым ценам. Подробнее в автоцентре Марка по телефону 4 пятерки, 3 семерки и на Чуйкова 54Б. Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. Лада Веста с автоматической трансмиссией за 440 рублей в день. Сенсация в Казанском цирке. Спешите видеть. Тигры, львы и якутский цирк. Будь подвижным, энергичным с гелем «Активист». Двигайся легко, свободно с гелем «Активист». С гелем «Активист» в активную жизнь. 28 февраль Озанның Ленин исемендәге Мәдәният сарайында Болгар радиосы концерты. Сез яраткан җырлар татар эстрадасының популяр артистлары бер сәхнәдә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән, өстәвенә 20% ашламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsizikmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта чыгышта кар явачак, 14 градуска кадәр суык. Шимбә иртәсе республикабызда аяз булачак, аязганда температура 25 градуска кадәр төшә. Көндезге сәгатьләрдә кайбер районнарда кар явуы ихтимал, төньяк-көнчыгышта һава торышы үзгәрми диярлек. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевскида көндез алмашынучан болытлы һава, температура бераз төшә. Дүшәмбедән соң көн җылыта, шулай да һава шартлары уңай саклана ди фаразлы синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем ихтималы аз, җилкен яктан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, бераз кар явачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелә. Температура 14 градус. Көн кояшлы булса 1 сыйын, көн бәрәкәтле булса 2 сыйын ди халык әйтемнәрендә. Һәр көнебез файдалы үтсен иде. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән.
Самые грозные заболевания позвоночника и суставов доктор Ост лечит так, как не умеют нигде. Забыть о боли помогают умные машины, способные заменить протезы и скальпель хирурга. Роботы могут справиться со сколиозами, грыжами, артрозами и невралгиями. Болевой синдром обычно уходит уже в течение первой процедуры. Чтобы боль не вернулась, тренируются мышцы, суставы и связки. Передовая технология доступна исключительно в доктор Ост. В лечебно-диагностическом центре «Эксперт Плюс» в феврале скидка 30% на МРТ в ночное время. Запись по телефону 205 59 17. Эксперт плюс дәвалау диагностика үзәгендә февраль айында МРТ ясату төнлә 30% ташлама белән. Казандагы телефон 205-59-17. Эксперт плюс дәвалау диагностика үзәге Чиста Юрама 5-нче йорт, килешмәү ихтимал белгеч киңәше зарур. Башкалабызда кар явачак 15 градуска кадәр салкын. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы чыгарылышының спонсоры Фармта клиникасы Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.